Россия рубле долларга карата тарихта булмаган бәяге төште. Бүген 1 долларның бәясе 40 сумнан артык иде. Бу нефткә бәяның төшүе Россиядән капиталның читкә чыгуы һәм Украинадагы кризис аркасында көнбатыш керткән санкцияләрнең нәтиҗәсе. Таҗикстанда бүген 200-дән артык интернет сәхифәсенә кереп булмады. Алар арасында Facebook, YouTube һәм тагын берничә социаль челтәләр бар иде. Россия һәм Таҗик мәгълүмат чаралары моны хакимиятләрнең оппозициянең социаль челтәләр аша 10 октябрьдә урам җыены оештыра башлавына җавабы дип бәйләде. Активистлар Таҗик рәсмиләрендә моңа катнашы булуда гаепләде. Рәсмиләр исә әлеге сәхифәләрнең махсус ябуга катнашы булмауларын белдерә. Пакистанда Курбан гаете бүген билгеләнә башлады. Башкала Исламабадта бәйрәм намазы иң зур Файсал мәчетендә укылды. Рәсми эш урыннары һәм кәсепләр ябык, халык бәйрәм итә, туганнары белән бергә Курбан чала. Пакистанның төньягындагы Пешавар һәм Асаба җирләрендә гаит кичә бәйрәм ителә башлады. Казахстанның Алматы шәһәрендә танылган хокук яклаучы Галим Агилуев хөкүмәтнең Россия җитәкчелегендәге таможня берлегенә кушылу планнарын халык референдумына чыгарырга чакырды. Пресс-конференциядә чыгыш ясап, ул үзенең Казахстанның бу берлеккә кушылуын теләмәгәнен әйтте. Я лично не вхожу в партию.